Ач күзле бер тамаккар саран кеше кафеда утырган вакытта каршысына бер дәрвиш мәҗзүб җүләр килеп, Карале, ди, бераз акча бир әле, күңелем бик каты катык тели, катык ашыйсым килә, чыгып кибеттән алып кереп ашыйм әле, дип бәйләнә башлый. Күпме генә куса да бу саран кеше, теге дәрвиш, теге мәҗзүб китми монардан. Инде янда утырган кешеләр дә, әй, кардәш, бәйләнмә ул кешегә, әйдә, без сиңа хәзер алып бирәбез, күңелең теләгәнчә аша, ди. Юк, кабул итми, бу кешегә бәйләнә. Аллаһы Тәгалә сиңа җәзасын бирсен дип, кесәсеннән чыгарып, бу саран берникадәр акчаны җиргә ата. Һәм теге дә җөгереп чыгып, кибеттән катык алып кереп, каршысына утырып, тәмләп ашый башлый. Бу күренешкә чыдый алмыйча, ачу белән бу саран кеше өенә кайтып китә. Шул төнне төш күрә. Җәннәткә эләккән. Ул җәннәттәге матурлык тел белән әйтерлек түгел. Агачлар, чирәмнәр, чәчәкләр, кошлар. Ләкин бер нәрсә җитми, ашарга юк. Карыны ачыккан. Инде ничек кенә эзләсә дә ашарга таба алмый. Шуннан бер зат пәйда була. Карале, кардәшем, бу нинди җир, ди, теге заттан сорап. Бу җәннәт, кардәш, ди. Нинди җәннәт булсын? Кайда монда шараплар, кайда монда кебаблар, кайда монда хури кызлары, ди. Ашарга да бер нәрсә дә юк ахыры монда, ди. Хәзер карыйбыз, ди, теге зат әйтә. Шуннан соң бераз катык алып килә. Теге катыкка карый да, катык белән генә булмастыр, җанында бераз ипи дә юкмы соң, бераз шунда икмәк тә юкмы соң, ди. Кардәшем, ди теге зат әйтә бу саран кешегә. Кичә син бу катыкны гына җибәргән идең шул монда, ди. Шунда ипи дә өстәгән булсаң, бүген менә хәзер инде син шушында ипи белән катык ашап утырган булыр идең, ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәссәлам «Әд-дөнья мәзрәгатул ахирә» ди. Дөнья ахирәттә уңыш ала торган бер кыр ди. Ягъни бу дөньяда нәрсә чәчтең исә, ахирәттә шуны урырсың.